إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير وأصلي وأسلم على خاتم المرسلين نبينا وحبيبنا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد بتن غلمنا يقطن بار قلب bizni nihmatlandirib, rizqlandirib turuvchi birdan bir Robbimiz, birdan bir ilohimiz bo'lgan Alloh subhanahu va taolaga aytgan hamd sana maqtovlarimiz bo'lsin. So'nggi payg'ambarimiz, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga aytgan salovat salomlari biz erishib tursin. Robbimiz bizning Alloh taolo ham so'nggi payg'ambarimiz Muhammad amin sallallohu alayhi va sallam deb shahodatlarimizni aytib yasharga Alloh Rabbul İzzi bizge nasip hamiyasar eylesin. Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil Alemin, biz sizden bilen cemaat, jimga günlerin ılılap, mübarek kılıp, jiyiliştik ulda bulsa meşte bizge. Allah'ı tele her bir adımlarımızdan ecir sevaplarını nasip eylep, her bir adımlarımızdan günahlarımızını, hatalarımızını gafu eylesin. Birinciden bu Rabbimiz Allah'ı telenin karşısında bizden bulgan buruşumuz. İkinciden biz Аның рәхмәтенә лаеклы булабыз дип, аның ризалыгын үмид итеп, һәр беребез дөнья эшләрен калдырып, ул да булса, менә шушындый изге көннәрдә җыелыштык сезнең белән ул да булса Сәйидул Айям мөбарәк булган җомга көннәрендә. Аллаһы Тәгалә һәр беребезгә менә шушы атнада кылган изге гамәлләре безне кабуллардан әйләп, һәр беребезгә бәрәкәт, тәүфик һәм хидаят насип әйләсен. Шушы дөньяга адам баласы килгәндә, ул әлбәттә килә дә, аны әти әнисе карый, әби бабасы ул булсын, һәм мәктәпкә бара, институт, университетка, һәм шушылай итеп яшәгәндә иләне кияүгә чыга. Шушы дөньяда яшәгәндә һәр бер кешенең бәхетле буласы килә, һәр бер кешенең уңышка ирешәсе килә. Менә ничектер дөрес итеп шушы тормышын алып барасы килә. Шуңа күрә дә инде без сезнең белән менә институтларга керәбез, укыйбыз, анда дөньяны карыйбыз. Тарихны өйрәнәбез, ничек булган, ничек яшәгәннәр, төрле-төрле биографияларны өйрәнәбез кешеләрнең. Һәм инде менә үзебезнең дә яхшы ошаган әйберләрне алардан алып, үзебезгә инде тормышыбызда кулланырга тырышабыз. Һәм иң соңгы ул да булса илаһи китап, кыямәт көннәренә хәтле Коръәни Кәримдә Раббыбыз Аллаһу субханаху ва тааля безгә ул да булса әйтә, уңышка ничек итеп ирешергә. Менә шушы дөньяда уңышлы бәрәкәтле тормышны алып барып, һәм ахирәттә дә бәхетле булу булыр өчен нәрсә эшләргә кирәк икәнен Раббыбыз Аллаһу субханаһу ва тааля безгә әйтә. Иң беренчедән әлбәттә әйтергә кирәк шуны, без менә ничектер ул ансы да кирәк, ансыз да булмый, әмма ләкин инде материаль әйбергә бик нык күп игътибар бирәбез. Булсын ул йорт, булсын ул машина, булсын ул квартиралыбыз, киемнәребез, икенче әйберләр, һәм бу безгә ниндидер бер бәхет, ниндидер бер рәхәтлек, менә уңышка ирештем диеп, менә шушылай итеп, ничектер без аны юрап куябыз. Әмма ләкин инде кызганычка каршы, менә шушы әйберләргә дә ирешеп, кеше шокта кала. Моңарда бәхет түгел икән бит дип. Менә хәзер ул миндә булды бит. Менә хәзер ул миндә бар бит. Нишләптер мин бернинди дә рәхәтне сизмим дип әйтүчеләр бар. Һәм безнең мәчетебезгә дә менә шундый кешеләр бар, кемнәр йөриләр намазга, мин аны теге әйберләрдә аның рәхәтен, ничектер бәхетне мин ул әйберләрдә таба алмадым дип әйтүчеләр дә бихисап. Шуңа күрә инде Коръәни Кәримнең бүген 2 аятын 2-3 аятын ул да булса әйтеп узырбыз. Ул Аль-Агъля сүрәсендә ул да булса китерелә.
Шуңа күрә инде Раббыбыз Аллаһу Субханаһу ва Тааля безгә әйтә: "Аузу биллаһи минәш-шайтанир раҗим. Кад афлаха мән тазакка ва закара исма раббихи фасалла. Бәл тукъсируна л-хаятад-дунья вал-ахирату хайру ва абака" дип әйтә Раббыбыз Аллаһ Раббул Гызза. Аят башлана шушы сүрәнең уртасыннан инде бу. Аллаһ Тәала башлы "Кад афлаха" дип уңышка иреште дип әйтә. Үткән заманда ул инде уңышка иреште шушы кеше. Кемдә менә шушы әйберләр бар? Кем менә шушы әйберләрне эшли икән, үти икән, ул уңышка иреште дип Раббыбыз Аллаһу Субханаһу ва Тааля безгә әйтә. Нәрсә микән ул дигәндә, иң беренчесе Раббыбыз Аллаһ Раббул Гызза әйтә: "Мән тәзәккә". Кемдә кем чистаранды дип әйтелә. Иң беренчесе кемдә кем чистаранды. Тәфсиргә караганда, нәрсәдән чистаранды микән дигәндә, ул да булса, менә шушы эчке бузыклыклардан. Әйтик, мәсәлән, ашудан, гайбәттән, көнчелектән, начар уйлардан, телнең сүгенүләрдән, мәсәлән, менә шушы бөтен эчтән бит ул барысы да чыга. Менә шушы әйберләрдән кемдә кем чистаранды икән, ул уңышка иреште дип әйтелә. Менә монда галимнәр, ул да булса дини галимнәр, алар әйтәләр, кеше һәр вакыт, һәр көнне үзенә хисап кылырга тиеш. Менә очраштык икән без бер кеше белән, аралаштык. Менә бүген эшкә барып кайттың икән син, кич белән кайттың. Уйлап куй, аха, мин бүген нәрсә эшләдем микән? Нәрсә турында сөйләштем микән? Нинди минем тойгыларым булды? Аха, минем бит әз генә булды көнчелек. Ә мин менә монда үпкәләдем. Миңа бик йөрәгемә тиде, начар сүз әйтте дигән дип менә шушылай үзебез турында уйлап, фикерләп, һәм инде Аллаһы Тәләдән гафу сорарга тиешбез. Менә моңардан чистарынырга кирәк. Ул җыелып бармасын безнең эчке якларыбызда. Эчтә шушы гамәлләребез, гынахалы гамәлләр, алар җыелып бармасыннар. Һәм менә моңардан без сезнең белән гынахлардан, тәкәбберлектән булсын ул чистарынырга тырышырга сезнең белән тиешбез. Һәм аны җыеп барырга кирәк түгел. Хәзер үк, хәтта була шул ук вакытта гафу сорап, Раббыбыз Аллаһу Субханаһу ва Тааләдән чистарыну, тәүбә итү. Менә шул вакытта адам баласының күңеленә килә рәхәтлек һәм тынычлык. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хадис шерифләренә караганда, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән: "Мин Аллаһы Тааләдән көненә дигән 70-100 мәртәбә гафу сорыйм" дип әйткән Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Карагыз әле, ул пәйгамбәр булып, Расул булып, Аллаһы Тәаләнең илчесе булып, менә шушылай Аллаһы Тәгаләдән гафу сорый торган булган. Без сезнең белән мондый кешеләр, без сезнең белән менә хаталанабыз да, без сезнең белән ялгышабыз да, һәм Аллаһы Тәгаләдән сезнең белән гафу сорыйк һәм үзебезнең күңелләребезне чистартыйк. Галимнәр әйтәләр, менә моны кем әйткәндер, исемдә юк, ә мәләкинә шундый бер кызык сүз бар. Кешенең менә киеме пычрана икән, чиста кием белән йөргәндә, ул башта пычракка басмыйча әкрен генә үтеп бара. Әмма ләкин киеме әз генә пычранса, анарысын, әй пычранды бит инде, анарысын юганда шулай бергә юырмын әле дип, ул менә шушылай итеп пычракларны, булсын ул аяк киеменә, булсын үзенең киеменә, менә шушылай итеп җыеп бара. Әй, шундый киемем бит инде ул минем дип, яисә ул бит эш киеме минем дип, менә шушылай итеп пычранган саен ул анда пычрана. Һәм без үзебезнең җаныбызга, күңелебезгә, калыбыбызгә менә шушылай итеп пычракларны, гынахларны, ул да булса хаталарны бәйләргә тиеш түгелбез. Без сезнең белән менә чистаранырга тырышыйк һәр вакыт. Тәүбә итеп, гафу итеп. Мугаз бин Джабел дигән сахабәгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шундый бик кызык сүзләрне әйткән: "Кичкә хәтле яшәсәң, таңны көтмә" дигән. Таңныга хәтле яшәсәң, уянсаң иртән, кичне көтмә дип әйткән. Яшә менә бүгенге белән дип кулаңа әйткән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Шуңа күрә кеше кайчан бүгенге көн белән менә яши икән, менә хәзерге вакыт белән, бу түгел психологлар әйткәннәр, моны әйткән Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм 1440 ел элек: "Хәзерге вакыт белән яшәгез" дигән. Изгелек кылганда кылыгыз аны соңгы тапкыр кылган кебек дип. Чөнки кеше шулай итеп соңгы тапкыр кылган кебек кыла икән,
ул аны эшли ихлас күңелдән. Булсынмы ул эшендә, булсынмы ул хатта гаиләсе белән булганда. Шуңа күрә кеше менә шундый булганда, ул гынахларыннан, шушы хаталарыннан, Ярабым Аллаһ миңа шушы әйткән кешенең сүзен онытырга насип ит, җиңеләйт, онытырга иде менә шушы сүзләрне дип, ул ихлас күңелдән дога кылса, Аллаһы Тәгаләгә ялварса, Аллаһу Субханаһу ва Тәгаля аңа ярдәм итәчәк иншааллаһ. Шуңа күрә бу булды беренчесе, ул да булса чистарыну, гынахлардан, хаталардан. Икенчесе, Раббыбыз Аллаһу Субханаһу ва Тәгаля әйтә: "Ва закира исма Рабби". Оңышка иреште шулдый. Икенчесе, кемдә кем Роббысын, Аллаһы Тәгаләне искә ала дип әйтә. Менә карагыз әле, шуңа күрә иншааллаһ без сезнең белән, әгәр дә Аллаһы Тәгаләне зикер итеп, аны искә алып яшибез икән, ул адам баласы ирешәчәк уңышка иншааллаһ. Аның тормышы булачак хәерле һәм бәрәкәтле. Ахирәттә дә ул иншааллаһ булачак җәннәттә. Фирдау җәннәтләрендә ул булачак. Әлбәттә, инде менә буш вакытыбыз барлыкка килде икән. Без Раббыбыз Аллаһы теләне зикер итәбез икән. Бу әлбәттә иң хәерлесе. Чөнки шул кеше, кем Аллаһы теләне зикер итә, аны искә ала, аның янында һәр вакыт була фәрештәләр. Һәм ул фәрештәләр аңа дога кылалар, аңа хәерле сөйлиләр. Ул кеше үзе дә Аллаһны зикер иткәннән соң да дога кыла икән. Фәрештәләр аңа әйтәләр: "Амин, амин, шулай булсын" дип. "Ярабым Аллаһ, кабул ит шушы кешенең догасын" дип алар әйтәләр. Әмма ләкин кызганычка каршы, безнең буш вакыт кына барлыкка килгәч тендә, без әллә нинди кирәкмәгән, ул да булса әйберләргә, кирәкмәгән әйберләргә игътибар итәбез. Әллә нинди кирәкмәгән әйберләр сөйли башлыйбыз. Һәм инде кайда бар гайбәт, кайда бар сүгүну, анда һич чиксез бар шайтан. Шайтан, җиннәр ул кеше янында җыелалар. Һәм аннарысы ул кеше үзе әйтә: "Тормышым минем авыр бара. Барысы да минем авыр, тегендә авырта, монда авырта" дип. Әлбәттә авырта. Син бит Аллаһны искә алмыйсың, Роббыңны зикер итмисең. Һәм шушылай итеп, менә җәмәгать, без сезнең белән Аллаһны зикер итик. Аны зикер итәргә була иртән, кояш чыкканда, кояш батканда, менә любой вакытта, машинада барабыз икән, Аллаһны зикер итәргә була. Больниста утырабыз икән, чиратта, Аллаһны зикер итәргә була. Әйе, кем менә әби бабай белән үскән икән, әби бабайлары диндә иде икән, дисбе тотып биталар дога нитеп утыралар иде зикер итеп. Скамейкада утырае ишек алдында ул урамдадыр да, урамга карап. Әмма ләкин аның кулында дисбе, ул Аллаһ теләне олылап, аны зикер итеп утыра. Һәм шулай ук пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи сәлләм әйтте: "Әллази язкуру раббаху валлази ла язкуруху мислюл хайй вал мәйт" диде. Аллаһны искә алучы һәм искә алмаучы, аларның айырмалары үле һәм тере кебек тиде. Шуңа күрә кем Аллаһны зикер итә, ул исән кебек. Менә исән ул. Аңа суларга да рәхәт, аның күкрәге дә тулы кислород белән аңа рәхәт. Әмма ләкин шул кеше, кем Аллаһ теләне зикер итми, кем Аллаһы Тәгаләне искә алмый, аның әлбәттә күңелендә авырлык, аның күңелендә ниндидер җитешмәгән әйберләр. Һәм шуңа күрә без сезнең белән Раббыбызны, Аллаһ теләне зикер итик. Һәм шулай Коръәндә Аллаһ теле әйтә: "Әллази язкуру раббаху, әлә би зикриллахи татма иннул кулуб". Әллә Аллаһны мине искә алып дип әйтә Аллаһ теле, сезнең күңелләрегез тынычланмыймы? Рәхәтлек сезгә килмиймени дип Раббыбыз Аллаһ теле әйтә. Әлбәттә килә. Менә карагыз пәйгамбәребезне, Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмне. Тормышы аның нинди булды авыр. Балалары, малайлары туып, алар олы яшкә дә җитә алмыйча, малайлары вафат булалар иде. Аны мәсхәрә кылалар иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең Кәгъбәтулла янында булганда дөянең ишәкләрен аның аркасына салалар. Бәләкәй генә кызы Фатима радиаллаһу анха, анда әле бәләкәй була, ул килеп шушы ишәкләрне аның аркасыннан сыпырып төшерә торган була. Карагыз әле. Аны мәсхәрә кылдылар. Үзенең гаиләсе янында да, каршысында да карагыз. Әмма ләкин ул ничек итеп шуны алып барды микән? Менә ничек итеп аны үткәрде микән? Нишләп ул шушы дәгъватчылык эшен, Аллаһның юлына чакыруны нишләп туктатмады микән дигәндә, ул Аллаһны зикер итте. Ул аңа ышанды, иманлы булды Аллаһ теләге карата. Һәм инде
гел аның ул да булса тилендә Аллаһны зикр итү булды. Ул аның белән генә шөгыльләнеп утырмады. Юк, сәүдәдә дә булды. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең гаиләсе дә булды. Ул ансында алып барды. Моны дөрес аңларга кирәк. Кайберсе мәчеттә генә утырып, үзенең дөньясын да оныта. Бу һич шексез дөрес түгел. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, сезнең ин хәерлегез шул диде, кем дин белән дөньяны бергә алып бара диде. Шуңа күрә яшьләр, олылар, без сезнең белән һәрберебез тырышыйк, динне дә, дөньяны да бергә алып барырга. Шуңа күрә менә икенче сынмында Аллаһ теле әйтте, зикр итү дип. Теләк кирәк. Кешедә теләк булганда, ул вакытны таба. Теләге юк икән, вакытны табып булмый. Кирәкмәгәнгә вакыты аның табыла, ә кирәккәнгә аның табылмый. Шуңа күрә теләк кирәк. Юк менә безнең теләгебез, теләк юк икән, Коръан аятларын күбрәк укырга кирәк. Бәхетле, яхшы тормыш бит алып барасы килә. Шушы бит теләк бездә бар. Һәм менә Аллаһы Тәгалә шушы аятларда безгә әйтә, ничек итеп аны алып барырга. Шушылай итеп менә икенчесе ул булды зикр итү. Өченчесен Раббыбыз Аллаһу Субханаһу ва Тәгалә әйтә. Менә бу беренчесе һәм икенчесе әз генә җиңелрәк булып күренә. Әмма ләкин инде өченчесе монсы әз генә авыррак. Раббыбыз әйтә: "Фасалла", ул да булса намаз уку. Тәфсиргә караганда 5 вакыт намаз уку турында монда сүз бара. Намаз уку, 5 вакыт намаз. Ул җәмәгать башта бит була 50, 50 була ул, һәм шушылай итеп 25, анарысын тагын төшә, һәм ул да булса 5-кә кала. 5 намазны укып, 5 вакыт намазны без 50 намаз укыган кебек үзебезгә әҗер савап алабыз. Шуңа күрә җәмәгать 5 вакыт намазны тырышык укырга. Алхамдулилла, торговый центрларда, сәүдә үзәкләрендә дә бар намаз заллары, больницаларда да бар алхамдулилла, аэропортта да бар, ул да булса намаз укый торган зал. Без кирип намазыбызны укый алабыз. Намаз монсы иң әһәмиятлесе һәм иң кирәклесе. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән сорыйлар: "Я Расулалла, ин хәерле гамәл кайсысы?" дип сорыйлар аңардан. Әлбәттә инде пәйгамбәрбездән бер генә тапкыр алай сорамыйлар, һәм ул күп тапкыр төрлечә җавап бирә торган булган. Һәм аның бар шундый бер җавабы, менә шушылай итеп бер сахаба сораганда, ул аңа Расулаллаһ әйтә, ул да булса "Ас-салату аля вакътиха" дип әйтә. Вакытында укылган намаз дип әйтә. Вакытында укылган намаз. Бу иң хәерле гамәл. Шуңа күрә намаз вакыты керде икән, без аны шундук укырга тырышыйк. Әгәр дә вакытыбыз юк икән, инде әз генә ну вакыты чыкмасын, соңрак укысак та була. Әмма ләкин вакыты чыкмасын, без һәрберебез эшлибез, нәрсәдер булырга мөмкин, әмма ләкин 5 вакыт намаз. Менә моңа олуг игътибар без сезнең белән бирергә тиешбез. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм шулай ук әйтте: "Әгәр дә сезнең үегез, йортыгыз яныннан елга су агып үтсә, һәм сез анда 5 тапкыр юынсагыз, сез чистаранасызмы?" дип сорады. Сахабалар әйттеләр: "Әйе" дип. Һәм кеше дә шулай ук 5 вакыт намаз укып, ул чистарана. Пәйгамбәрбез әйтте: "Бер намаздан икенче намазга арасында кылган гынахлар гафу ителә" диде. Ул да булса кеше гынахлар, менә шулай итеп намаз укыса, ул үзгәрә диде. Гынахлары гафу ителә диде. Һәм үзгәрә дә кеше. Коръани Кәримдә бар шундый аят. Раббыбыз Аллаһу Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Инна салата танха анил фахша ивал мункар". Дөреслектә намаз тыя начарлыклардан, фахишәлектән һәм бузыклыклардан дип әйтелә шушы аяттан. Менә кеше намазга баса да, һәм үзгәрә башлый яхшы якка. Андыйлар бит бик нык күп. Менә кеше кайчан намазга басмый дигәндә, ул әйтә теге: "Ә минем әле мондый гынахым бар, тегесе бар" дип. Без әйтәбез: "Кил, әйдә, син башлап җибәр намазны укып. Теге гынахсыз кеше юк ул. Һәрбер кешедә бар гынах, син кем генә булмасаң да". Әмма ләкин менә Аллаһы Тәгалә ул кеше намаз укый башлагач тында, ул аны тәрбияли башлый, ул аны үзгәртә яхшы якка, һәм ул үзгәргән саен үзгәрә. Аллаһ теле аны чөнки тәрбияли, аның янында шушы фәрештәләр, аның халкы да үзгәрә. Ул бөтен яклап үзгәрә ул. Шуңа күрә җәмәгать,
намазларыбызга йөрик, мәчетләребезгә килик. Җәмәгать белән бергә укыганда Раббыбыз Аллаһ теле безгә бәрәкәт һәм сагадат бирәчәк иншааллах. Хатын-кызлар идә укысыннар, һәм шулай мөмкинчелек булса мәчеттә дә була. Без дә аларны тыймыйбыз, алар да шулай ук мәчеткә килсеннәр. Һәм шулай итеп җәмәгать менә өченчесе ул да булса намаз. Һәм карагыз әле менә шушында 3 әйбер әйтелгәндә бу түгел материальный әйбер. Бу менә барысы да менә шушындый иман белән, менә шушындый күңелебезгә, җаныбызга рәхәтлек китерә торган әйбер. Кеше шушы 3 әйберне эшләсә, кады афлаха, уңышка иреште дип әйтелә. Аллаһ Тәаләнең вагъдасы, вагъдал хак, ул хак вагъды. Аллаһ Тәала әйтте икән, ул шундук шулай була ул. Үтәп кара шушы 3 генә әйберне, һәм иншааллах тормыш үзгәрәчәк. Шул ук вакытта үзгәрә башлаячак әле ул. Вакытында намаз оку, Аллаһны зикр итү, кояш баяганда, кояш чыкканда, һәм булай да тәсбихләр, зикрләр әйтеп йөрү, догалык китабын алырга була. Аны яттан ятлап бетереп, ничек мен истә калдырам дисәң, ха китаплар бар. Бәләкәй генә, кисәгә генә дә куеп аны була. Менә шушылай итеп укып, зикр итеп, күңелебезнең ички якларын шушылай итеп чистартып, гынахлардан арынып, адам баласының тормышы үзгәрәчәк. Ә мәләкин менә монда Аллаһ теле әйтә, шушы әйберләрне әйткәч, санап үткәч, нәрсә безгә менә комаучалый шушы 3 әйберне үтәргә, намазны, зикр итәргә, күңел эшләр безне менә шушылай итеп чистартырга, гынахлардан чистарыну арынуны нәрсә комаучалый дигәндә, бәл тусирунал хаятад дунья. Без менә шушы дөньяга чөнки бәйләнгән. Без шушы дөнья белән тәсирләнгән. Без менә шушы дөнья белән мауккан. Мауккан без менә шушы дөнья белән. И кешенең шундый бер ние бар. Юк, минем әле вакытым юк, менә дөнья ниен анда нәрсәдер тегесен эшләргә кирәк дип әйтә. Ул теге әйбереңне шушы кайсын эшләргә кирәк, аны бар кылды Аллаһы Тәгаля. Ул Аллаһы Тәаләнең теләге белән. Һәм бу кешенең беренче булып тора теге әйбере, кайсын дөньяны дөнья әйберен идешләргә кирәк. Ә Аллаһ Тәала аннарысын. Менә алай булырга тиеш түгел, шуңа күрә бу аятта шулай итеп әйтелә. Аллаһ Тәгаля беренче чиратта булса, Роббым миннән риза микән дигән сорау булса, иң беренче сорау, менә шул кеше уңышка ирешә. Менә шул булырга тиеш. Башта ахирет, Аллаһ Тәгаля, аннарысын ул да булса дөнья. Дөньяны Аллаһ теле үзе алып барачак сиңа иншааллах. Хәм Раббыбыз Аллаһ теле әйтә: "Вал ахирату хайру ва абка". Ахирет ул хәерлерәк ди, хәм мәңге. Ахирет хәерлерәк, хәм мәңге дип әйтә Аллаһ теле 17-нче аятында ул да булса. Бу дөнья вакытлыча. Хәм бу дөньяга мавыгып, бу дөньяны алып барып, без ахиретсез калырга мөмкин без. Ахиретсез. Әйтләр әйт менә. Әй, бабай булгачтын укырмын әле дип, яисә әби булгачтын менә пенсияга чыккач шунда укырмын. Юк. Анда әле син яшәп җитәсеңме, юкмы? Менә күптән түгел генә сөйләделәр. РКБ-да ята бер апа, ул яшьтәге. И ниек оныгы килгән булган 20 минеше яшьлек, килгән булган шул әбисен күреп калырга. Кем белгән, әби үлеп китәргә мөмкин. Ни күреп саубулашып китәргә иде дип. Юк, шул килгән ние, оныгы әбисен күргән, әбисе белән саубулашкан, чыгып киткәннәр, машинага утырганнар, һәм шул кайтканда шушы ниләрдән юлдан машинадан ул да булса аварияга эләгеп үлеп китә. Онык үлеп китә. Үләргә яткан әби ул да булса килә әле ул оныгын озатырга. Оныгын озатырга килә. Шуңа күрә менә шушылай, без сезнең белән һәр вакыт әзер булыйк. Һәм Аллаһ Роббул Гыйза безгә бәрәкәт һәм сәгадәт иншааллах бирәчәк. Коръәни Кәрим бу безнең инструкция, һәм безгә Аллаһ Тәгаля Коръәни Кәримне иңдерде, аның буенча яшәгез дип. Укыгыз, һәм тормышыгызга аштырыгыз дип. Түгел теоретик теория гына, ә практикта булырга кирәк. Ул аятларны үтәргә кирәк. Әкрен-әкрен генә, әзәз генә
бик тиз дә булмас, әмма ләкин әзәз әкрен генә һәм без аның файдасын күрәчәкбез. Һәм Аллаһ Тәгала безгә моңарда иншааллаһ үзенең ярдәмен бирәчәк. Раббыбыз Аллаһ Тәгала илләребезгә тынычлык, гаиләләребезгә илфат һәм мәхәббәт, балаларыбызгә тәүфик һәм хидаят һәм һәрберебезгә ислам динендә булып, Раббыбыз Аллаһ Тәгаланы танып, пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәте буенча яшәргә Раббыбыз Аллаһ Тәгала һәрберебезгә насип һәм миясар әйләсен.